Менә Мәскәү дигәннән, Мәскәүнең кайсы урыннарын яратасыз аеруча? Төнлеге вакыт юкмы? Мәскәүгә йөрергә вакыт юк, потому что киләбез дә, аннары тагы кичкә утырып кайтып китәргә кирәк. Ну минем әле бер тапкырда булганым юк Мавзолейда, Мавзолейга барасым килә. Ленинны күрәсе килә инде. Менә килдек Ленинның Мавзолейына. Менә шушындай чират тора. Бу чират тиз узарга тиеш дип уйлыйм инде. Менә тагын бер тапкыр күрсәтә. Менә сәгать хәзер ничә? Сәгать 1 сәгать 46 минут. Һәм карарбыз ничә минутта барып җитәрбез микән. Вакыт хәзер 11 сәгать 59 минут. Теге вакытта чиратта торганда 11 сәгать 46 минут иде бит. Димәк, чират тору 13 минутка нибары сузылды. Менә ишетәсезме, куранталар яңгырый. Яңа елда без ишетә торган һәм тыңлый торган. Менә монда шундыйрак бүтән җирдә агачлар. Һәм менә шушында Кремль дивары. Барабыз Ленин бабай янына кергән, аның эчендә төшерергә ярамый. Кергәндә һәм чыкканда сезгә сәлам юллармын. Әлфин апа сезгә дә. Менә Әлфин апа, Ленинның мавзолее күрсәтәм. Ленин. Билгеле булганча, Ленин 1924 елда вафат була һәм нәкъ менә шул елны, нәкъ менә шушы урында барлыкка килә агачтан ясалган саркофаг, ягъни шундый каплаулы бер урын. Менә без белгән һәм гранит белән тышланган менә шушы мавзолей барлыкка килә бары тик 6 елдан соң 1930 елда. 1970 елда Ленинның кабере капланыла пуленепробиваемый пыяла белән. Чөнки инде үлгәннән соң да хәтта Ленинга һөҗүм итүчеләр, аның күрәсен җәзасын тармар итәргә теләүчеләр шактый табыла. Шуңа күрә аны бик яхшы саклыйлар. 1941 елда сугыш башлангач, аның җәсәден алып китәләр Тюмень шәһәренә. Һәм ул анда сельхоз академия территориясында сакланыла. Күрәсен ул вакытта да бик кадерле ядкар булган аның җәсәде. Шуңа күрә аны алып киткәннәр һәм кайтарганнар кире монда Мәскәүгә бары тик 1945 елда. Бүгенге көндә менә без кирдек, кергәндә аны һеч кенә дә төшерергә ярамый, видеога да, фотога да һәм туктап та калырга ярамый. Аның менә Ленинның җәсәден гел карап торалар атнага 2 тапкыр. Һәм хәтта киемендә алыштыралар икән, елына 3 елга бер тапкыр һәм кай вакыт сирәгрәк очракта да. Менә шулай үзегез күрәсез, халык килеп тора. Инде 100 ел булды бүген дип инде быел Ленинның үлгәненә, ләкин халык өчен чыннан да ул кадерле бер кеше дип әйтәм мөмкин, кемдер өчен чыннан да әле һаманда коммунизм идеаллары буенча яшиләр, кемдер инде булай теге поглазеть урысча әйтмешли килә. Шуңа күрә менә бу урын бәлки Әлфин апа бу тине махсус сезнең өчен язылган видео иде. Шуңа күрә килегез, күрегез, карагыз. Лениннан соң әле безнең теге якта гум урнашкан. Гумда да сезне бер сюрприз көтә. Мин хәзер гумда Ленинның мавзолее каршында урнашкан гум һәм анда саталар туңдырма. Бу гумның атаклы туңдырмасы, менә аны ашамыйча китәргә ярамый, чөнки бүтән кеше монда шуны ашый. Һәм илнең кайсы гына почмакларыннан килмәсен, алар нәкъ менә шушы туңдырманы ашарга дип килә. Шуңа күрә Әлфин апа, сезнең сәламәтлек хакына за ваше здоровье хөкүмәт эшли. Мәскәүгә килсәгез, монда кирмичә калмагыз, яме? Мәскәү